Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамиль. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля песни и танцы Республики Татарстан. В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижады чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Җырчыларның моңлы итеп җырларны башкарганын ишеткәнем бар. Музыкантларның музыка уен коралында бигрәк тә моңлы итеп уйнаганнары бик сирәктер. Мин бүген сезне безнең ансамблебезнең солисткасы, Татарстанның атказанган артисты Фәридә Кәлимуллина белән таныштырасым килә. Фәридә, хәерле көн. Хәерле көн, Рамил. Ничек сезнең кәефләрегез? Әлхәмдүлилләh, рәхмәт. Мин Азнакай районы ямьле, матур, ят буенда урнашкан Урсай авылында дөньяга килгәнмен. Миңа 1 яшь тулганда без Азнакайга күчеп киткәнбез. Анда инде мин татар гимназиясының 9-нчы сыйныфын тәмамлап, Фәрит Әрүлин исемендәге Әлмәт музыка училищесына укырга кирдем. Аны тәмамлаганнан соң Казанга килеп, Казан дәүләт консерваториясендә укыдым. Фәридә, менә синең шушындый бик тә уникаль музыка уен коралы, тынлы музыка уен коралы, флейтага карата булган мәхәббәтең кайдан барлыкка килде? Беләсең, Рамил, мин кичкенә чакта, миңа ничә 10, 11, 12 яшьләр чамасы булгандыр. Хәтерләсәң, Радик Динәхмәтов дигән башкыр җырчысы «Күзләреңә бер караң җитә, бөтен кайгыларым югала» дигән җырны җырлыйдыр, яйма. И шуның проигрышларында флейтада уйнап куядыр. Аңа кадәр мин татар киен флейтада уйнаганнарын ишеткәнем юк иде. Бу җыры да матур бит аның. Җырчысы да матур җырлый. Ул үзе җырчы түгел, профессиясе буенча Радик Динәхмәтов, ул флейтист. Күзләремә бер каравың җитә, бөтен кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Шул вакытта шушы җырны ишетеп, шунда флейта әһән ишетеп тавышын, мин флейта инструментына гашык булдым. Һәм ул минем өчен әле ул вакытта кичкенә чакта ниндидер тормышка ашмас хыял сымагы флейтада уйнарга өйрәнү. Чөнки Азнакайда флейта дигән уен коралы, аны табып булмый. Шуннан соң миңа 13 яшьләр чамасында без әни белән ничектер музыка уен кораллары сата торган магазинга керәсе иттек тә, шунда карасам курай саталар. Мен әйтәм, әни, менә бу уен коралын тотып карыйм әле. Әни әйтә, ярар кызым, тотып кара, диде, сатып алды да, миңа тоттырды да, без кайтып киттек. Әни әле анда урамда калды. Мин өйгә кирип киттем. Кызык бит инде, тирәк өйгә кирип теге уен коралын тотып карыйсы килә бит. Бала кеше. Шуннан соң кирдем дә, әни 1 ярым сәгатьтән өйгә керүгә мин инде ул курайда хәтерләүем буенча туган тел көен уйнарга өйрәнгән инде. Һәм шул курайны беренче мәртәбә тотуыма бер аймы, 2 ай дигәндә мин инде Азнакайда үткәрелгән инде бер смотр конкурста катнашып беренче урын алган идем. Субханаллах. Синең бит әле менә ничектер туры килгән иң беренче уйнаган музыкаң туган телиме, бу инде безнең татар халкыбызның гимны Габдулла Тукай шигыренә җиттелгән. Менә ни өчен шушы туган телне
сайладың иң беренче көйең итеп? Мен ул вакытта уйлап тормаганмындыр, ни өчен туган тел булуын. Үзебезнең милләте безнең гимны бит инде туган тел. Шуның өчен шулай булып чыккандыр. Флейтага килгәндә, флейтага инде мин беренче мәртәбә үз гомеремдә флейтаны 17 яшымда училищега укырга киреп, училищеның 2нче курсына күчкәч кенә уйнарга өйрәнә алу мөмкинлеге туды миңа. Менә синең остазларың кем иде? Беренче укытучым минем Әлмәт музыка училищесында Кокоркин Евгений Леонидович булды. Аңарда мин 2 елдан артык укыдым. Һәм инде Казанга килгәчтен, Казан дәүләт консерваториясында миңа иң күп ничек дип әйтим икән, иң күп серләрне ачкан, татар көен ничек уйнарга, мелизматиканы ничек уйнарга икәнен аңлаткан укытучым, ул минем остазым. Мәрхүм инде ул хәзер Миннубаев Назип Нуриевич. Мин аңарга бик рәхмәтлемен. Минем аңа булган рәхмәтләрем аның рухына дуга булып барып ирсене дип теләктә калам. Амин. Менә шушы татар музыкасына кирип китүең дә, шушы татар ансамблендә эшләвең дә синең шушы Нәҗип абыйның зур тырышлыгы аркасында булгандыр әле бәлки. Чөнки менә татар музыкасын уйнавы бик җиңелләрдән түгелдер дип беләм. Менә син инде оста музыкант буларак безгә бер серне ачып кит әле. Кайсы милләт музыкасын уйнау авыррак? Аны алай итеп аерым әйтеп булмый, кайсы милләт. Минем өчен татар музыкасы ул минем кичкенә чактан ук туганнан ук ул минем каныма сиңгән музыка. Мәсәлән, бер шит милләт кешесе өчен татар музыкасы уйнавы авыр булыр иде. Аның мелизматикалары үзенчәлекле. Бүтән милләт музыкасын уйнау безнең өчен бик җайлы түгел, барыбер аның үзенчәлекләрен өйрәнергә кирәк. Канга сиңгән булырга тиеш. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә килү тарихын сөйләп бирсәң иде. Җыр һәм бию ансамбленә мин килдем 2002 елның октябрь аенда. Ул вакытта Казан дәүләт консерваториясының 5нче курсында укыйдырым. Килдем, элекеге сәнгать җитәкчесе Валиев Ринат Сулейманович чакыруы буенча. Әле башта 1-2 ай уйланып йөрдем, әле мәйтәм барым микән, бармыйм микән, булдыралырмын микән, юк микән дип. Менә ничә еллар узгач, шушы ансамбльгә килгәнеңә үкенмисеңме? Юк, әлбәттә, юк. Инде менә 20 ел узды бу ел. Субханалла, инде 20 ел син шушы данлыклы коллективта хезмәт итәсең һәм сиңа бу ел мактаулы Татарстанның атказанган артисты дигән исемдә тапшырылды. Шушы исем белән сине чын күңелебездән котлыйбыз. Рәхмәт, рәхмәт бирсен. Менә артист кешенең бит инде күп гомере юлда уза, шулай бит. Менә гастрольләр, кунакханәләр һәм инде әлбәттә инде гаилә бу очракта читтә кала, Казанда кала, шулай бит. Менә гаилә дигәннән гаилә хәлең турында сөйләп китсәң иде. Минем тормыш иптәшем исеме Ильяс. Ул да сәнгатьтән ерак кеше түгел. Беренчедән ул рәссам гаиләсендә, бик танылган рәссам гаиләсендә үскән. Икенчедән ул үзе дә аның беренче белеме буенча ул рәссам. Икенче белеме буенча архитектор. Минем профессиямны хөрмәт итә, мине хөрмәт итә. Әлхәмдүлилләh. Русча әйтеп әйткәндә, мне очень повезло с ним. Аллага шөкер. Аллага шөкер.
Менә ирең синең шушы гастрольләрдә йөрүеңә ничек карый? Әйтүем буенча, ул минем профессиямны хөрмәт итә. Ул минем сәләтемне таный һәм гастрольләрдә йөрү артист кешенең өчен ул бит инде гастрольсез булмый, концертларсыз булмый артист кеше өчен. Аны аңлый. Һәм менә белүемчә, безнең бит инде ансамблебезнең якын дусты дип тә әйтеп була. Синең иң кадерле, иң газиз кешең, әниең. Безнең бөтен менә шушы социаль челтәрдә булган бөтен безнең постларыбызга гел шушындый матур иттереп лайклар куеп бара, комментарийларын калдыра. Менә синең бит инде чын мәгънәсендә иң бала чактан якын терәгең синең шушы иҗатка өндәүче, иҗатка юл бирүче кешең әниеңдер дип беләмме? Тәскир апага белүебезчә быел 79 яшь тула, шулай бит менә әниеңә озын гомерләр, саулык, сәламәтлек телибез. Гел шулай безнең ансамблебезнең якын дусты булсын, гел безнең белән булсын. Безнең чыгышларыбыз өчен менә чын күңелдән янып, күйеп яшәүче кеше ул безнең. Фәридә, белүемчә, син бит әле ансамбльдән тыш мөгаллимлек эше белән дә шөгыльләнәсең. Казан шәһәре, Мәскәү районы, Илһам Шакиров исемендәге 32-нче татар музыка мәктәбендә мин инде укытам. Гомумән укытучылык эшендә мин 22 ел эшлим. Хәтта ансамбльдә эшләгәннән дә озаграк. Синең димәк инде шушы педагогик стажың тагын да күбрәк дигән сүз. Менә синең укучы балаларың арасында сәләтле балалар бармы? Әлбәттә, алар бөтенсе сәләтле. Без сәләтсезләрне укырга алмыйбыз, без аларны сайлап алабыз. Слухларын тикшереп. Кайберләре инде мәктәпкә үз теләкләре белән килә музыка мәктәбенә. Кайберләрен әниләре җитәкләп алып килә. Менә минем шундый укучыларым да бар. Әниләрен үзләре җитәкләп алып килә торган, мине Курайда флейтада уйнарга өйрәнәсем килә, әни дип. Менә әниләре алып килгән балаларга киләчәктә дә музыкага мәхәббәт тәрбияләре өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ансын 90% тора укытучыдан, укытучының сәләтеннән, аның баланың күңелен аңлый белүдән, баланы кызыксындыра белүдән, укытучы үзе дә шул балалар кебек балачага булып бетәргә тиеш, артист булырга тиеш. Монда инде психологик яктан да бик зур эш таләп ителә. Фәридә, менә киләчәктә әле синең юлыңны дәвам итүче, безнең ансамблебездә хезмәт итүче шушы синең укучыларың булыр дип ышанабыз. Иншалла. Уңышлар телибез сиңа, Фәридә, шушы иҗат юлыңда безнең белән шушындый матур көнне тапшыруга вакыт тапканың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Рамил, үзеңә дә бик зур рәхмәт. Һәм барлык безне тыңлаучы тамашачыларыбызга исәнлек, саулык телибез һәм киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Хушыгыз.